Қазір бек жидді мәғлүмат. Боксер Майк Тайсон суғуынан шыққан энергия ярдәмендә Лас-Вегас шәһәрен 5 минут бойы яптыртып була. Николай Валуев бір суғынан шыққан энергия белән қыш көне 1 сәгать Мәскәүне жылдат торганда. Хәмдүнә Тимергалиева энергиясы. Аның энергиясы безне барыбызны да көчле шундый утка салырга мөмкин дип уйлыйм. Хәзер барыбыз да уянырбыз һәм көчле итеп алкышлап аның үзен сәхнәгә чакырырбыз. Татарстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева. Ник сыңладың, ник сыңладың, ник сыңладың, дейсің бүген миңа. Сен бит миннән бик ерак идең, күрешсәк тә күрмей үтәр идең. Син башканың сөйгәне идең. Ник сыңладың, диеп әйтмә бүтән. Утлы күмер җанны кидерә. Мәхәббәт ул гомер сүнмәс, сүнмәс учак. Шын ярату белән син сөйгәнә. Язмышларда язылып куелсаган кушылу сәгатьләре тумаган. Юллар безнең кисешсә дә очрашулар насип булмаган. Ник сыңладың, диеп әйтмә бүтән. Утлы күмер җанны кидерә. Мәхәббәт ул гомер сүнмәс, сүнмәс учак. Шын ярату белән син сөйгәнә. Соң булса да эзләп таптым синен. Аерылышу мөмкин түгелдер. Тәүге сөю тоташ ялкын булса, соңгы сөю утлы күмердер. Ник сыңладың, диеп әйтмә бүтән. Утлы күмер җанны кидерә. Мәхәббәт ул гомер сүнмәс, сүнмәс учак. Шын ярату белән син сөйгәнә. Шын ярату белән син сөйгәнә.
Рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар, рәхмәт. Җылы итеп каршылаганыгыз өчен Алланың рәхмәте яусын.